الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد بعدد من قعد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المكرمين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرض وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين Барча галәмнәрнең Раббысы булган, барлык мәхлукатларны тәрбияләп торучы Аллаһы исеме белән башлыйбыз. Аллаһы Тәгаләгә күңел түреннән әйтелгән хәмде-сәнәләребез, шөкерләребез булсын. Галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән, үзенең халкы, әдәбе белән безгә мисал булган сөекле пәйгамбәребез, салләллаһу алейһи вә сәләмгә әйтелгән салавату шәрифләребез, сәламнәребез ирешсен. Шәүвәл аеның өченче җомгасы мөбарәк булсын, җәмәгать! Ике җомга арасында вафат булган кардәшләребезнең Аллаһы Тәгалә рухларын шат кылсын. Ике җомга арасында дөньяга килгән сабый балалар тәүфик-истикамәт белән килгән булсын. Ике җомга арасында биргән садакаларыбыз, тоткан уразаларыбыз, кылган намазларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул кылса иде. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, мөхтәрәм җәмәгать! Менә Аллага шөкер монда җыелдык, җомга көннәрендә. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, мөбарәк кылсын. Менә күпме карыйсың безнең яшь егетләр, абзыйлар, бабайлар. Менә аларга карасаң, саныбыз күп. Һәм дә менә шул артыннан, менә һәрбер ир алтыннан балалар бар. Бернинди гаилә бар, яисә киләчәктә булачак. Менә карасак, ул һәрбер Һәрбезнең өстендә бик зур булыш, бурыч булып тора, ул балаларны тәрбияләү. Менә календарьга карасак, менә хәзерге беренче июль халыкара балалар яклау көне булып тора. Һәм дә монда бик зур мәсьәләсе күтәрелеп тора, ул да булса тәрбия. Балага тәрбия, тиешле тәрбия бирү. Балага начар тәрбия бирү аны үтерүгә тиң булып тора дигән сүзне ишеткәнебез бардыр инде, җәмәгать. Чынлап та, яхшырак карасак, мәгънәви үтерү генә түгел, ә чын үтерүгә яисә һәлак булуына начар тәрбия, тәрбия бер сәбәп булып тора. Менә тарихта шундый вакыйга бар, Бер каракны, карак инде ул вор дигәндә, бер каракны мөселман илдә тоталар да, хәл һәм белгәнебезчә, урлау өчен исламда җәзасы ул да була, ул да булса кул кисү, әй бит. Менә шул каракны тоттылар да, аны кул кисер алдыннан ул әйтте, мөрәҗәгать итеп, шул мөселманнарга, Минем кулымны кисер алдыннан Әниемнең телен кисегез, дигән. Әниемнең телен кисегез, дигән шул карак. Ни өчен? Менә чөнки беренче тапкыр урлаганнан соң ул әйтте, минем әнием, ди, миңа әйтте, бүген минем улым ир булган, ди. Сегодня мой сын стал мужчиной, дигән. Бер тапкыр урлаган да, әнисе менә шундый сүзләрне әйткән. Димәк, менә шул сүзләр, менә шундый әнинең сүзләре баланың башына кереп, аның бөтен тормыш юлын гөнаһка, гөнаһлы юнәлешкә алып баручы булдылар. Балага нинди тәрбия бирмәсәң, шул тәрбия белән гомер буе яшәчәк. Аны үзгәртү бик авыр һәм кыен нәрсә булып тора. Шуңа күрә баланы тәрбияләү иң беренче чираттан әманәт булып тора һәм шул ук вакытта фарыз булып тора. Икенчедән, бала тәрбияләү баланың дөньяга килү белән генә башланмый. Бала тәрбияләү бала туганчы башлана. Ничек ул була соң дигән сорауга җавабым шундый булыр. Менә хатының нинди тәрбияле, әдәп-әхлаклы булса, балаң да шундый тәрбияле, әдәп-әхлаклы була, җәмәгать. Без аны беләбез, әй бит. Димәк, балага яхшы күркәм тәрбия бирү юлында тәкъвалы, әдәпле, әхлаклы хатын эзләргә кирәк. Балаларыңның тәрбиясенә нинди булачагын күрәсе килсә, сайлаган кызның тәрбиясенә кара. Һәм дә хатын-кызлар да шул нәрсәгә карарга тиешләр, аларга исә тәкъвалы, әдәпле, күркәм әхлаклы ир кеше кирәк. Әгәр әти белән әни бер юнәлештә булсалар, балага тәрбия бирү эшләрендә уңышка ирешәләр алар бирса. Һәм дә безнең, мәсәлән, ник дигәндә, без бит беләбез, җәмәгать, ир кеше һәрвакыт ул эштә. Эштә китә, кәсеп итә, хәләл ризыкны таба. Шул ук вакытта хатыннарыбыз өйдә калалар балалар белән, аларны тәрбиялиләр. Менә, мәсәлән, кечкенә генә мисал, бер 40 көн бер 40 көн узды инде, бер мөселман егетне күмдек. Исеме мөселман инде, мөселманча күмдек. Ләкин хатыны урыс, христиан. Хатыны христиан булган. Шул ук вакытта аның нигә керәсең дә, өе иконалар тулы, иконалар белән тулы. Балалары русча гына сөйләшәләр, анда татар сүзен дә т хәрефе дә юк. Димәк, барыбер безгә милләт мәсьәләсе бик важный түгел нәрсә. Безгә иң нәрсә важныйсы булса, ул да дин, дин мәсьәләсе. Әгәр синең хатының мөселман, әхлаклы, әдәпле булса, ул да мөселманнарны тәрбияли. Ә син хыялланма. Мин хәзер өйләнем бер урыс кызга да, аны аларга дәгъват кылам дип, нитәм дип, шундый хыялларны калдыр, менә мөселман булган кызны яулыклы, хиҗаплы сайла, менә шул бәхеткә ирешерсең, Алла бирса. Өченчедән, тәрбия бирү тәрбия белән генә чикләнми. Тәрбия бирү гыйлем белән генә бирү белән бер тизлектә булырга тиеш. Без дөньяви гыйлем турында сөйләмибез, аның турында әти-әниләре бер дә онытмыйлар. Хәзерге вакытта күбрәк дин белеме турында сүз бара. Димәк, без беләбез дә, инглиз теленә кружокларны алып барабыз акчага. Әллә инде анда секцияләр, бассейнмы, нәрсәме. Ләкин шул ук вакытта менә карасак, мәчеттәме я мәдрәсәдә бернинди курсларны тапсак, акчага булса, әйтәбез, бу нәрсә инде, динне сатаумы була, сез нишлисез, дип. Ләкин шул ук вакытта син үзенең баласына акчаңны сарыф итмәсәң, аны кем тәрбияли? Анарга кем сарыф итә акчаларны? Беркем дә итми, синнән башка. Чөнки менә нәкъ шул гыйлем яхшы. Уңышлы тормышка һәм нәтиҗәгә алып бара торган нәрсә була. Үзең укысаң, укыт, укыта алмасаң, яхшы остазны эзлә. Мәчеткә яисә мәдрәсәгә барып, курсларына балаңны яздыр, йөрсен, укысын. Шунда да бер мисалны китерәсе килә. Бер мөселман булмаган хатын үзенең баласын мөселман шәехкә бирәсе килә иде. Шунда ук башка мөселманнар шушыны белеп сораганнар, ни сәбәпле дип, ник мөселман шәехкә балаңны тапшырасың килә? Шул хатын әйтә иде, Мөселманнарда балаларның үзенең әти-әниләренә карата нинди икәнен беләмен, ди. Шуңа күрә картлык килгәндә баламны, баламның яратуын Шәфкатьлеген күрәсе килә, дип җавап биргән иде. Теге яхшы тәрбия бирү, яхшы әдәп бирү шул. Мосылман булмаган хатын менә шул мосылманнарда тапты. Һәм дә инде, мәсәлән, тарихка карасак та, иң бөек һәм аталган галимнәребез беренче укуда адымнарны әти-әдәмнәре Әти ярдәмнәре белән итә иделәр. Әтиләр улларының кирәкле китаплар сатып алыр өчен сыйларны да сата иделәр, хәтта өйләрне дә сата иделәр. Шундый да галимнәребез бар. Хәзерге вакытта хәлебез үзгәрде. Без инде беләбез, бездән башка беркем дә балаларыбызны тәрбия алмый, яхшы тәрбия, мөселманча тәрбия бирә алмый. Димәк, менә шул вакытта да, мәсәлән, без шул нәрсәгә Акчаны сарыф итсәк тә, без аны кыямәт көнендә садака итеп аны күрербез. Кеше тудымы, хәтта туганчы да бала анының карынында булса, бала анының эчендә булса, анарга инде акчаны сарыф итәргә кирәк. Мәсәлән, бала шул дөньяга кермәгән әле, чыкмаган әле, әй бит, күчмәгән шул дөньяга. Ә әтисе уже әниенә башка төрле киемнәрне ала, бераз киңрәкне, витаминнарны ала, коляска ала, теге төрле киемнәрне ала. Бала әле шул дөньяга күчмәгән, килмәгән, ә расход уже бара менә. Шулай ук та үлгән вакытта да. Безнең бит, без, мәсәлән, җанны бирсәк тә әле, Әй бит. Теге, ул түләүсез була. Әй бит. Ләкин кешене күмү өчен күпме нәрсә әзерләргә кирәк. Кәфенлек кирәк. Каберне казырга кирәк. Каян акча аны аласың? Аны бит бер, бушка бит беркем дә аны казымый, нитми, әзерләми. Шул ук вакытта синең балаңны кем карарга тиеш синнән башка? Беркем дә карамый. Шуңа күрә Без әгәр дә мәчеткә алып килсәк балаларны, хәтта садакаларны бирсәк тә, уйларга кирәкми, менә кемдер, мәсәлән, бушка кемнедер укыта, әгәр дә сез шундый кружокны таптыгыз икән, димәк, сез түләмисез, кемдер башка түләгән сезнең балагыз өчен. Анарга садака савап була. Ә Шул ук вакытта шундый юнәлештә үзебез көчне куйсак, үзебез расходларны түләсәк, менә без аларны һичшиксез безнең кыямәт көндә күрәчәкбез. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһа ли ва ләкум ва лисаирил җәмәгатил муслимин иннәһу һувәл гафурур рахим әл-җәвадул кәрим сәмиуд дуа.